Тотшуран авылындагы мәдәният йортына 5 авылдан халык җыелган иде. Җирлек башлыгы Радик Сафиуллин эшләгән эшләр белән таныштырды. Ут мәсьәләсе хәл ителгән, иң үзәккә үткән юл һәм су мәсьәләсе дә әкренләп шишелеш ала. Бу җирләренә җаваплылыгы шикләнгән Август Муслим агрофирмасы үз вакытында исәп-хисап ясый. 3 авылда 5 гаилә фермасы эшли. Узган ел үзара салым акчасы 100% җыелган. Быел Ташлылгада яшәүчеләр 1000 калган авыллар 1000 сумнан җыярга килешкәннәр. Uzlara salım akşasın, bizden jilligimizde tügel itip tutalar. Tügel itip ölengen hem tügel itip tutalar. Biz şularga bir kanaat hem bir krizamiz. Авыл җитәкчесенең докладында күренгәнчә байтак эш эшләнде. Без аның эшләреннән инде канәгать булып торабыз. Киләчәктә инде киләчәккә планнар белгиләп, шуларны бергә авыл халкы белән бергә хәл итәргә итсәк, иш шудай булыр инде. Иске һәм Вырашбаш авылында 608 кеше рәсми теркәлгән. Җирлектә эшләүче җаваплылыгы шикләнгән Август Муслим җәмгыяте һәм Ислам крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчеләре һәр чак ярдәм итеп тора. Күпләп мал асраучы 7 гаилә фермасы бар. Бер гаилә шибиләр үстерә, бер мәктәп, 2 балалар бакчасы эшли. Муслимдан еракларга тараткан Бөтен Россия каз өмәсе фестивалендә шушы җирлектә оештырылды. Biz üzere salım akşasını telep jiyabız indi. Biz indi Zülfiye'nin işinden bir kanaat. Bütün nerse işlenip tura. Nindigine soru bilen müracaat etsen de avul jirligi başlığına her vakitte de üterge tırışa. Жерли үзедәре башлыгы Зөлфия безнең эшләгән эшләренә отчетын тыңларга, киләчәккә планнар корырга килдек. Зөлфиянең эшеннән бик канәгатьбез. Нәрсә эшләсе бар? Нинди эш куша чыгып җигәргә торабыз. Бик яратабыз Зөлфияне. Аллага шөкер. Казан кунагы Татарстан Республикасының медик-социаль экспертизасы баш бюросы вәкиле Светлана Алишева халыкара вазгыять белән таныштырып китте. Район башлыгы Альберт Хуҗин районда башкарыла торган эшләргә тукталды. Очрашуда һәр ике җирлекнең дә эшчәнлеге уңай бәяләнде. Киңәшләшеп, бер-беренә хөрмәт күрсәтеп эшләгәндә генә эшләр уң була. Киләчәктә дә бер-берсен аңлап, ярдәмләшеп эшләсеннәр, яшәсеннәр иде. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.